Көн тәртибендәге беренче мәсьәлә буенча сайлаулар өчен җаваплы икенче санлы Әмәкәй сайлау округы депутаты Азат Әхмәтҗанов чыгыш ясады. Ул муниципаль сайлауларның нәтиҗәләре белән таныштырды һәм муниципаль берәмлекләрнең вәкаләтле органнарына 148 депутат сайлануын билгеләп үтте. Шулай барды безнең агитацион мероприятиелар районда. Моның буенча инде безнең һәрбер авылга чыгалдылар. Агитацион мероприятие белән Мөслим үзәгендә бик күп агитация пикетлары булды. Шуңа да инде монда утырган беркем дә инде битараф калмагандар. Шушы безнең агитациядә катнашкан егетләргә, кызларга тоже бик зур рәхмәт сүзләрен әйтәсебез килә. Көн тәртибендәге икенче мәсьәлә Мөслим муниципаль районы башлыгын сайлау турында иде. Әлеге мәсьәлә буенча Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Альберт Хабибуллин чыгышы тыңланды. Дәүләт Советы депутаты сайлауларда эшләгән район активына рәхмәтен җиткерде һәм район башлыгы вазифасына Рамил Муллин кандидатурасын тәкъдим итте. Хөрмәтле депутатлар, муниципаль район уставы нигезендә Татарстан Республикасы президент Рустам Нургали улы Миниханов исеменнән Мөслим муниципаль районы башлыгы вазифасына сайлау өчен Муллин Рамил Хамза улы кандидатурасын карарга тәкъдим итәм. Мисал итеп, менә азакы 7 ел эчендә ул районны җитәкләп, сезнең белән берлектә, бердәмлектә эшләү нәтиҗәләре бик матур, бик күп. Татарстан Республикасы Урман хуҗалыгы министры Рауил Кузюров та тәкъдимне хуплады. Өстәмә буларак 5-нче санлы Иске Карамалы сайлау округы депутаты Илнур Кәримов, Иҗтимагый совет рәисе Рушат Солтанов, район мәдәният йортының сәнгать җитәкчесе Эльвира Гараева һәм Мизгел яшьләр үзәге белгече Нәзилә Әхәтова чыгышлары тыңланды. Яшерен тавыш бирү юлы белән район башлыгы итеп бер тавыштан Рамил Муллин сайланды. Яңа сайланган район башлыгы үзенә ышаныч белдерүләре өчен рәхмәтен җиткерде һәм рухи дөньябызга игътибар биреп, телебезгә, милләтебезгә хезмәт итәргә вәгъдә итте. Күпме мөмкинлегебез бар, күпме сәламәтлегебез бар, күпме инде Аллаһның биргән нимәте бар. Шуның белән тормыш кылып, шушы халкыбызга, милләтебезгә, гаиләләребезгә, үзебезгә хезмәт итеп, матур итеп барыбызга да яшәргә насыйп булсын. Шуңа күрә инде гәрдә инде минем кандидатура хуп килеп сайланган очракта инде әлбәттә инде үземнең килгәнчә, кулымнан килгәнчә булган барлык тәҗрибәмне кулланып, шушы җирлек өчен, шушы халык өчен хезмәт итәргә инде бик вакыт бирәм. 3-нче көн тәртибе буенча Рамил Муллин район башлыгы урынбасары итеп 2-нче санлы Әмәкәй сайлау округы депутаты Азат Әхмәтҗанов кандидатурасын тәкъдим итте. Депутатлар кандидатураны бер тавыштан хуплады. Татарстан Республикасы президенты Рустам Нургалиевич Миниханов кандидатурасын безнең районда 92,9% безнең сайлаучыларыбыз яклаган. Бу безнең өчен шулай ук куанычлы. Менә бүген район советы сессиясында тагын 5 елга Рамил Хамзович Муллин сайланды. Менә Рамил Хамзович монда кайтып эшли башлаганнан бирле районыбыз күренеп үзгәрде. Аның барлык өлкәләрендә дә социаль мәсьәләләр буенча халык өчен эшләнгән эшләр, авыл хуҗалыгы тармагында авылларда булган мөхитне җайга салу мәсьәләләрендә зур эшләр эшләнде. Мин инде бик канәгать сессияның нәтиҗәсеннән. Үзебезнең җирлектә туып үскән, үзебез укыткан Муллин Рамил Хамза улы 7 ел буе районда шундый уңышлы гына эш алып барды. Күз алдында бөтен булган үзгәрешләр, яңалыклар, Мөслимебез көннән-көн матурлана, төзекләнә, яктыра, яшелләнә, күңелләнә. Безгә яшәргә дә яшәргә, сөенеп яшәргә, яшьләр өчен дә мөмкинлек бар. Biz kartlarda şiddete kalmagan, onlarga da yol iterge de, şıgıl tabarga da mümkünlük var. Сессияның көн тәртибенә куелган 4-нче мәсьәлә Мөслим муниципаль районында муниципаль берәмлекләр башлыкларын, аларның урынбасарларын җирле үзидарәләренең даими нигездә үз вәкаләтләрен башкаручы сайлау органнары әгъзаларының, муниципаль берәмлекләрнең контроль хисап органнары рәисләренең айлы акчалы бүләкләү күләмен һәм муниципаль хезмәткәрләрнең вазифаи окладларын күтәрү турында иде. Әлеге мәсьәлә буенча район советының аппарат җитәкчесе Ренат Гарипов чыгыш ясады. 5-нче Мөслим муниципаль районы муниципаль берәмлеге җирле үзидарә органнары һәм авыл җирлекләре җирле үзидарә органнары арасында җирле әһәмияттәге мәсьәләләрне чишү буенча вәкаләтләрнең берлешен тапшыру хакында килешү төзү тәртибен раслау турында мәсьәләсе буенча район финанс бюджет палатасы рәисе вазифаларын башкаручы Лилия Срурова чыгышы тыңланды. Әлеге мәсьәләләр буенча карарлар бер тавыштан кабул ителде. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.